Юл шатында ялгыз гына үсеп утыра бер карт имән. Тирә-ягы яшел ширәм, ботаклары җиргә тигән. Таң җилләре җилфер-җилфер җилфердәтә яфракларын. Имән җырлый искә төшереп, шаулап үткән яшь чакларын. Мең ел элек кемдер монда җир казыган, тир тамызган һәм беренче кат имәннең яшәү иртәсен кабызган. Кем дә белми ул кешене, игенчеме, бакчачымы, яшеллек һәм хаят сөйгән батыр хезмәт патшасымы. Кем булса да туфрагында җир саклаган аның тирен, һәм карт имән гомере белән бүләкләгән бу эш ирен. Һәр көн юлдан дистәләгән юлчы уза, тузан, һәм һәр юлчы моңлы җырчы имән җырын тыңлап уза. Җилле көнне юлчыларны имән саклый җил яңгырдан, җылы биреп җил су үтмәс яшел чуклы юрганыннан. Күләгәсе ял иттерә кырда эшләп арганнарны, кавыштыра айлы кичтә яшерен утта янганнарны. Юл күрсәтә адашканга имән кышкы бураннарда, җәен татлы дымын эчрә кырда урак урганнарга. Бәхетле син, ерак илдәш, хезмәтеңә мин баш иям, һәйкәл булып яшьлегеңә үскән монда бу карт имән. Җирдә кеше торса торсын, эзе калсын тирән булып, үзе үлсә, эше калсын, мең яшәрлек имән булып. Üzülüp сөйді егет, қияр қимас, ашты аңа бір күн йөрәген. Сөям диде, ләкин назлы кызның ишетмәде мин дә дигәнен. Кыз яратып йөри әйтмәдеме, әллә чынлап яратмадымы? Тик көчәйде егет йөрәгенең сөю белән канатлануы. Сугыш килде, айырып иркәсеннән ут шүленә тартып китерде. Сөю аны алга җитәкләде, ярасыннан канын киптерде. Кызы өчен, туган йорты өчен ул алдында булды көрәшнең. Егетлеген шунда күрсәтмәсә, егет диеп аңа кем дәшсен? Сөю белән үзен көчле сизеп, ул атлады дәртле, өмитле. Җиңү таңы җирдә кабынганда, ядрә йыкты ахыры егетне. Ул саташты соңгы сулышында, үлем исе аны исертте. Сөям диде, һәм ул иркәсенең мин дә дигән тавышын ишетте.